Alдағы сәлемебез зор Чиркли авылына аша. Бүген үзенең 2-5 юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Куликов Шамил Ханафи улы каршылый. Антылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе Захирә, тормыш иптәше Наилә, балалары Галия, тормыш иптәше Рамил, тормыш иптәше Әлфия, оныклары Али, Сөләйман һәм Динара. Кыда-кыдагылары Мансур һәм Рушания кытлылар. Газиз кешебез 55 ел элек бик матур табигать кышагында урнашкан зур Чиркли авылында дөньяга аваз сала. Башлап мәктәп, аннары төзүчеләр гаскәрләрендә, армия сафларында хезмәт итә. Гомере аның намуслы хезмәт юлында уза. Ул бер генә дә авыр эштән курыкмый. Колхозда тракторист булып эшли. 1986 елның 26 сентябрендә без яраткан тормыш иптәшем белән гаилә корып җибәрдек. Һәм менә Аллага шөкер, татулыкта 31 ел гомер кичерәбез. Алла шатлыгыбыз булып, 1987 елны кызыбыз Галия туды. 5 елдан соң нәсел дәвамчыбыз, улыбыз Рамил да дөньяга аваз салды. Ир-атлар сентименталь сүзләр яратмый диләр. Тик без яраткан кешебезнең юбилеенда йөрәгебезне тутырган сүзләрне әйтмичә кала алабызмы соң? Өстәвенә, без аны яхшы беләбез һәм бүген аның шактый дулкынлануын сизәбез. Яраткан кешебез. Бүген календарьның иң матур датасы, үзенчәлекле көн. Син бөтен дөньяны үзеңнең барлыкка килүең белән нурга күмгән көн. Беренче чиратта әнине бу искиткеч вакыйга белән котлыйбыз һәм аның иҗат җимеше өчен рәхмәт әйтәмен. Мәхәббәтләрен алар сине туу белән дәвам иткәннәр, сиңа дөньяда иң матур сыйфатларны тәрбияләгәннәр. Шуңа күрә син минем шундый әйбәт, матур, көчле, акыллы һәм яраткан. Сине туган көнең белән котлыйбыз һәм шундый ук искиткеч ир-ат булып калуыңны телибез. Яраткан ирем, мин синең язмышымда барлыкка килүең белән бәхетле һәм хисләребезнең үзара булуына ышанам. Бәхетле күзләрең үзең өчен үзләре сөйли. Безнең мөнәсәбәтләрне дә идеал итеп камилләштерәсем килә. Шөкер Алла, бүген инде без оныкларның яраткан әби-бабасы булып яши алабыз. Балаларың да сиңа гел рәхмәт укып, әти дип кенә бик хөрмәтләп, яратып эндәшәләр. Бел, без сине мәңге яратачакбыз. Тормышыбызның соңгы көннәренә кадәр тугрылык саклармын һәм һәрчак янәшәңдә булырмын. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле бу тормышта гаиләсе барлыкка. Бер арымый тырыш хезмәт итә, авыр эштә тапты кәсебен. Ашыкма син тормыш куар өчен, Аллаһ бирер безгә насыбен. Онытма син, иң мөһиме җирдә исән-имин гаиләң, балалар, газиз әнкәң, бала, оныкларың сиңа бәхет теләп калалар. Кадерле Шамил Ханафиевич, якыннарыгыз юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә.
Kile